Автомектеплерде оқыту қағидалары өзгәрә, сулға бұрылу һәм техник күзәту узмаучыларны камералар күзәтәчәк. 2021 ел башыннан автомобиль йөртүчеләр нинди яңалыкларны белергә тиеш? Юл хәрәкәтләрен киметеп булырмы? Эфирда Таяның нуктасы тапшыруы, студияда Алмаз Гафиятов исәмсез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, кагыйдәләрне белмисез икән таныштырып үтик. Алда яңгыраган фикергә мөнәсәбәтне каршыгыздагы төймәләргә басып белдерә аласыз. Кызыл килешмә билгесе, яшел килешү һәм ак нейтралитет билгесе. Чыннан да ел саен кагыйдәләр үзгәрә, ниндидер штрафларга бәяләр арта, ләкин Татарстанны әле соңгы арада инде шулай ук комментарийларда шаулаткан дип әйтик, ул да булса сулга борылу һәм аларның нәкъ менә бу камераларга күзәтү булган. Илназ әфәнде, әйтеп китегез әле, нәрсәдән чыгып мондый карарга килдегез? Менә безнең узган елда 20 елда 373 юл хәрәкәте теркәлде. Менә шул именно перекрестларда безнең юл шотларында. Шуңа күрә дә ул юл хәрәкәтләрендә бер кеше безнең үлемгә дучар булды. Һәм дә 479 кеше тән җәрәхәте алдылар. Без монда анализ ясадык, күрдегез инде, скорее всего, менә бу Җиңү проспектында біз күтәрдек җилкәнне. Шул җилкәннән карап, менә һәрбер перекрестокка ни биреп, оценка биреп инде, шуннан соң 19 перекрестокка куйдык шундый авторадарларны. Шул именно шул нарушениене ул безнең терки инде, получается, сулга бурылганда теркәлә һәм без аңа 1500 штраф чыгарабыз. Бу юл хәрәкәтен бетерү өчен эшләнелгән усул инде безнең. Шуның өчен кешеләр дә монда бит аралаша башладылар, шулай әле камералар исемлегендә бер-берсенә җибәрә башладылар. Айрат, ничек уйлыйсың? Менә әлеге эшчәнлек киметер микән сулга бурылучыларны? Безнең бит әгәр дә кесәгә сукмый икән, гадәттә бурылаларда кагыйдә дә бозалар. Менә моннан соң битерме? Әйтеп китмәкче, әгәр дә кешенең кесәсенә суга башласа, бер тапкыр борылыр, икенче тапкыр борылыр, ләкин өченче тапкыр штраф килгәндә, инде барбер авто йөртүчеләр дип әйтәм, барбер уйлана башлый инде. Ничәп менә монда борылдым икән? Бөтен әйтеп киткән 19 камерында соңнан шутлап җыри башлыйлар. Чөнки кичә генә әле сөйләшеп утырган идек иптәш малайлар белән. Бер иптәшем әйтә, мин ди шушы камераларның бер 10-12сен инде беләм ди. Әйтәм, каян беләсең? Штраф килде ди. Димәк инде килгән, шулай ук сизелерлек дәрәҗәдә арттырырга мөмкин. Чыннан да шулай. Һәм менә әле укыган мәгълүматлар буенча дөрес микән, узган елны менә бу күп кенә транспорт хәрәкәтләре күп кенә түгел 4тән 1 диярлек, нәкъ менә сулга борылу рәвешендә барган, дөресме бу? Бу дөрес. Шул дигез, нәрсә дип әйтәсем килер, менә 27 декабрьдән гына эшли башлады безнең улларларыбыз. Шул вакытта менә бүгенге көндә 20 меңнән артык нарушение бар. Менә шунда 20 меңнән артык. Ул башта беренче көннәрне ул безнең булды көнгә берәр хорошо юл чатларында 300, 400 нарушение булса, бүгенге көндә Айрат мен әйтмешли, уже кимеде 50 генә нарушение көнгә бирә. Менә 50-40 менә без статистиканы алып барабыз. Шуңа күрә дә уже безнең юлда йөрүчеләребез кагыйдәләрне бозуны киметтеләр. Шул бергә. Монда бит әле уйларга кирәк, бу сулга бурылмау шулай ук инде бөкеләрне киметер өчен эшләнгән эш иде. Шуңа күрә дигән, без аны куйдык менә бу зур безнең проспектларга инде Җиңүгә, Ямашевга, шул перекресток, шул юлларга инде. Безнең бит әле, әгәр дә бер кеше басса, перекрестокта, аның артыннан 100 машина җыела. Шуңа күрә дә бу калганнар кычкыртаның, шуңа күрә син ничек нарушать итәсез дип. Бездә юл бүксен тудырмау өчен бер усул табылды. Тагын ниндирәк усуллар кулланырга була икән? Менә штрафлар орта, ел саен кешеләр әзрәк инде уйлана башларлар бәлки, һәм бары тик акча белән генә туктатып буламы? Әллә аның барыбер куганы куачак, һәм бездә бит әле, минем өчен 1500 сум нәрсә инде дип уйлаучылар да бардыр. Менә бу проблеманы ничегрәк хәл итеп була икән? Менә һәрбер нәрсәнең бит инде ниндидер максаттан чыгып эшләнә, иң беренче саны кеше не саклау максатыннан. Һәм инде һәрбер нәрсәдә дә юл кагыйдәләрендә булса да законнар бар, кануннар бар безнең. Бу чиракта юл кагыйдәләрен бит сакламаганда бүгенге көндә автомобильләрнең артканнан арту бар, күпме генә һәрберебезгә кагылган эше бар дип әйтергә кирәк. Мин мәсәлән бик хуплыйм, акча килеп эләксә барыбыз да аңлыйбыз. Бүгенгесе көндә акча иң беренче йөри. Алабыз һәм килеп түлибез икән, икенче ел уйланабыз. Менә әйтеп уздылар. Biz үзебездә бит штрафны алабыз. Бер кергән җиргә, ялгыш кергән җиргә дә әле килә дә иң яхшысы, иң мөһиме автомат эшли менә. Кешенең кагылышы юк. Бу чиракта кеше үзенә бәя бирәләр һәм икенче тапкыраны ыршышып та йөри алмый диргә үзеңнән аршала һәм бу акча белән диргә. Әмма ләкин минем там бер монарга нәрсә әйтәсем килә, алданрак бу
кагыйдәләрнең керәсен күбрәк информацион яктыртырга, кешеләргә белә торсыннар өчен ансы кирәк менә. Ләкин шул вакытта бит әле заманнан үзгәргән саен аны урап узу юллары да үзгәрә. Менә кешеләр ничек кенә номерларын коплыйлар, моның белән инде шулай көрәшәләрдер. Фәрит әфәнде, бәлки сез җавап бирерсез. Чыннан да хәзер әле инде яңа технологиялар бар. Мәсәлән, кнопкага басып бөтенләй номер юкка чыга торганрак күренешләр. Дәрестән дә әйтеп үтелде. Беренче көнне уланда эшчесе нарушение булса, икенче көнне уланда кими, инде ул 1-2 айдан соңганда бөтенләй булмаска мөмкин. Һәм аларның урыннарын үзгәртеп торырга кирәк. Дөрес әйтәсез, бүгенге көнне номерларга пленкалар ябыштыралар, салдырып куялар төнлә белән. Менә кич 12 төнге 12дән соң юлга чыксаң Казан шәһәрендә номерсыз машиналар бик күп бит. Алар бит барсы да бит инде юктан гына салдырмаган. Калдырып киткәндә дә аны коплап китәләр мәсәлән. Коплап китәләр, я кар белән бүгенге көнне әле басып тордым, машинаны ала алмадым, үземнең автомобильне каршысына куеп киткән. Ул ике яктан да кар белән ябыштырганда куйган. Аны инде улы-суллары табыла инде. Әмма ләкин мин бер нәрсәгә тукталып китерим һәм коллегага кушылып әйтер идем, күбрәк мәгълүмат булсын иде. Без бүгенге көнне менә бу үзгәрешләрне әле күп кенә кеше белми. 99% автоюртүче бу кагыйдәләрне берсе дә белми. Илгизәр әфәнде, менә бу камералардан кергән акча мәсьәләсе турында сөйләшмәкче иде. Күпләр әйтә, нәкъ менә кемдәдер әйтә аны, ЮХИДИ хезмәткәрләре үзенә ала дип, ни өчен дип, менә шуның кадәр штрафлар билгеләр дип. Менә ачыклык кертсәк иде, кайда бара бу акчалар? Видеофиксация нәтиҗәләре буенча автосөючеләрне дип әйткәндә, автомобиль штрафка һәм административ җәзага тарту бит инде 2014 елдан башланды. Бу елны Федерация Советы Дәүләт Думасы белән шәхси инвесторларга менә юл шартларына тренога дип әйтәбез бит әле. Шул видеофиксация чараларын кулланырга рөхсәт бирә башлады. Менә ул вакытта әйтәләр иде, менә авария булган урыннарга куймыйлар бу видеофиксация чараларын. Кайда теге акчаны күбрәк эшләп була, шул урыннарга куйырга тырышалар дип. Менә бу 2019 елның 1 январына хәтлек шушы штрафтан кергән акчаларны дип әйтәйек, кая киткән белеп булмыйдыр, халык та белмидер. 2019 елның 1 январыннан башлап, менә бу административ юл хәрәкәтләрен бозудан кергән штрафлар, алар бюджетка китәләр инде, минем аңлавымча, региональ бюджетка, аннан соң ул акчалар юлны төзекләндерү, юл билгеләрен ясауга тотылачаклар. Ул акча әз түгел. Мәсәлән, әгәр дә алсак 2020 елның 11 айын мәгълүмат чараларынан күренгәнчә 137 миллион юл хәрәкәте бозу кагыйдәләре теркәлгән. Әгәр дә бер штрафны минималь штраф күләме 500 сумнан алсак, бу 68,5 миллиард дигән сум акча дигән сүз. Ләкин ничек кешеләр шулай уйлый икән? Айрат, комментарийларда укыйсың, тагын акча алалар инде, тагын кешеләрне талыйлар инде дигән кеше. Менә каян килә ул кешеләрдә? Мин әйтим әле бу мәсьәләгә кергәндә, менә мин үзем 80 белмим кем кая киткәнен дә әйтик. Минем кебекләр әле белмәгәч, халык берсе дә белми кая киткәнен. Ачыклык кертеп, күпме алынган, күпме кергәнне җыр мәгънәсендә халыкка җиткезергә кирәк, ачыктан ачыга. Кешене менә күпме сөйләсәгез дә, анда теге матур сүзләрне әйтергә тел, кешегә күрсәтергә кирәк. Менә дәүләт куллана, или дәүләткә процентлап әйтергә. Сумма бик ул, может быть, 100 миллиард керәдер, аның 1 миллиард бюджетка китәдер. Бу чиракта кешене сез аңлата алмыйсыз. Ә менә халыкка әйтергә кирәк. 100%-тан 80% бюджетка кирәк, һәм калган җирдә бюджет инде ул. Анда контроль бар һәм распределять итәдер, аларны тарата. Әмма ләкин беребез дә белми, шәхси менә бу камералар белән кулланучылар, әйтик, без бит инде бүген ИПМ, ООМ, алар күпме алган һәм күпме аларга тиешәсе. Берсе дә белми, шуңа күрә ачыктан ачык мәгълүматны халыкка җиткереп аңлаткан чиракта дәреслек булачак. Үтим әле менә бер штрафтан ул менә бу шәхси инвесторлар дип әйтәбез, без аны концессион килешүләр турындагы закон нигезендә алар эшлиләр. Бер штрафтан аларга керем 233 сумга хәтлек тәшкил итәргә мөмкин. Моны уртачаларга була 200 сум дип. Әгәр шул вакытта бер аппаратураның анда бит әле камера гына түгел, аны локаль теге менә бер җирдә туплап торган мәгълүмат кирәк. Аннан соң шул штрафларны хатка әйләндереп, хатларны җибәреп торырга кирәк. Бит. Менә шул бөтен җиһазга 2-3 миллион сум акча китә башлады безнең кешеләр менә уйламый, мин киләчәктә кагыйдә бозмыйм дип. Алар уйлый, минем акча каядыр китә дип. Менә шул мәсьәлә буенча тагын талыйлар дип. Менә ни өчен шулай ярат? Ансы төгәлгенә ничек инде ни өчен шулай төгәлгенә җавап биреп булмый, ләкин менә сезнең теманы дәвам итеп, әгәр дә мин шул бер әйберне беләм, нинди генә ачыклык кертсәң дә 100% теге күрсәтеп эшләсәң дә барыбер кешенең күңелендә шик утыра.
Булар ясаган инде, ярар инде, моның яртысында киткән инде, тегендә киткән инде. Шуңа күрә монда менә сезнең белән килешәм мин, әлбәттә, кешегә ачыклык күрсәтергә кирәк. Тошты менә мәсәлән, шул ук 100 сум акча килгән икән, без 100 сумны менә шушында тоттык, булай иттек, тегеләй иттек дип. Ләкин барыбер ышанмаучылар бар, һәм тагын үзгәрешләр безнең автомәктәпләргә дә кагыла. Без Гөлиягә дә сүз бирик әле. Менә ниндирәк яңалыклар көтелә? Инде хәзер 21 елга кергән һәм алга таба керәчәк. Автомәктәпләрдә экзамен кабул итү кагыйдәләре үзгәреш булырга тиеш 1 апрельдән. Без аңа яңа елга кадәр дә әзерләнергә тиеш идек һәм яңа елдан соң да собраниеләрдә сөйләштек. Теория преподавательләре һәм практика инструкторлар курсларны әзерлиләр. Ләкин инспекторлар, бигрәк тә инспекторларда бик ответственность зур, чөнки алар шушы площадканы экзамен үтү шартлары үзгәрәчәк. Кагыйдәләр дә кырыслана. Димәк, площадка дигән төшенчә безнең бетереләчәк, һәм сораулар артачак. Менә бу шулай ук сезнеңчә нәрсәгә китерер икән? Ике этапны алар кушып, шәһәр шартларында укучы беренче тапкыр экзаменга килгән булайда каушап кала һәм ул реаль тормышта калырга тиеш һәм ике машина арасында параллельный парковка, шулай гараж кагыйдәләрен шәһәрдә узырга тиеш. Безнең уйлавыбызча, ул бик авыр булыр һәм беренче елда ияләшкәнче бөтен укучылар яңадан дополнительный вождениелар аркасында гына бәлки алар ияләшерләр. Менә бу үзгәрешләр чын мәгънәсендә юл һәлакәтләрен киметерме, юкмы бу хакта рекламадан соң? Татарстан Яңа Гасыр телеканалында таяну нуктасы тапшыру без дәвам иттерәбез һәм бүген автомобиль йөртүчеләр арасында үзгәрешләр турында сөйләшәбез. Чыннан да менә машиналар йөртүдә һәм әлеге үзгәрешләрдә тагын бер мөһим мәсьәлә ул да булса машиналарны кирәкмәгән урыннарда калдыру. Илназ әфәнде, ничек көрәшергә моның белән? Теге алдагы сорау буенча бер генә сүз әйтеп китәсем килә. Менә ул сулга бурыл дигәндә без камерада куйдык бит инде. Шуннан соң менә безнең 55%-ка ДТП кимәде. Һәм 56%-ка тән җәрәхәте узган ел белән чагыштырганда. Иң мөһим нәтиҗә шулдыр бу. Иң мөһим нәтиҗә шул аның. Шуңа күрә теге акча киткән, кая килгәнсе тоже бик мөһим сорау. Ну, безгә самое главное кешенең исәнлеге, иминлеге. Бу вопроска кагылганда менә сез хәзер әйттегез. Менә бүгенге көндә күрәсез инде. Безнең бу Казанда бик зур проблемага әйләнде. Машинаны ташлап калдыру, менә знак төбендә инде, менә стоянка запрещена, остановка запрещена дигәндә. Шуңа күрә дә без хәзер махсус рейдлар ясый башладык. Шуңа менә 3 рейдта гына без 200-дән артык машинаны куйдык махсус стоянкага. Баның һәрберсенә әле штраф языла, 1000 тоже штраф. Если теге под углом калдырганда инде ул 2000-гә дучар була инде штрафка. Шуннан соң да әле бит кеше машинасын үтәне теге умышленно калдырып китә дип әйтәсем килә. Ул белә, анда знак бар икән, ул һәр көннән дә калдыра, знак икән күрә ул аның, шуңа күрә дә ул коммуналь эшчеләргә менә бүгенге көндә кар явып тора, бик авырлык китерә аларга юл шиш тартканда. Алар безгә дә мөрәҗәгать итәләр инде, алар халыкка да мөрәҗәгать итәләр. Бүгенге көндә кайсы бер кешеләр шу кадәр менә кайсы бер проспектларда берне куялар юл кырыена, икенче рәт итеп куялар тагын юл кырыена. Шуңа күрә дә әдрәк кенә кешенең биттеге мәнсезлек дип әйтәсем килә инде, бу сүзне тоже әйтәсе килмәгән. Монда икенче мәсьәлә дә бар бит әле. Урында җитмәүдер бәлки, урын җитмәү дип мәсьәләләрне анда. Менә яңадан кайтабыз, мәгълүмат җитми. Менә без яңадан кайтабыз. Менә барыгыз да монда ничә кеше бар? 8 басып торсак, 8 безнең дә машина бар, әйме. Үзебезне генә искә алыйк та барабыз да безгә барырга кирәк. Каядыр ашыгабыз. Тормыш бит инде ул. Каршы килеп булмый. Шул вакытта бар җирдә дә алып китәләр. Куярга урын юк. Һәм мәгълүматта күрмисең, ничә йөз метрдан кая төшереп парковка барлыгын. Мин парковкалар әздер димим. Бар. Әмма ләкин мин менә монда тәкъдимем шул вакытта әйтәм, кая знаклар тора куярга ярамый. Шул вакытта ерактан кычкырып тора торган парковка 100 метрдан шул урамда бар дип әйтә торган күрсәтмә дә игъланда булса әйбәт булыр иде. Бу там бер ярдәм булачак. Мин дә килешмим. Менә Гереп тә булмый. Кеше дә машинада алмый, тезеп куйганнар, чистартап та булмый. Шулай яңадан сүгә башлыйлар дәүләтнең анда менә эшләмиләр дип. Ничек эшлисең? Бәрдерсәң законнар бар.
Бәлки бу безнең машиналар күп булуы белән дә бәйледер. Нәкъ менә хәзер машиналар орта, йортлар тирәсендә бөтенләй калдырып булмый. Шулай ук инде икътисади хәл яхшыра дигән сүзем бу. Шулай бер бәхәсләрнең берсе бит. Кешеләр зарлана, мәсәлән, шул ук штрафлар түләү буенча да һәм акча мәсьәләсендә дә, ләкин машиналар орта, һәр гаиләдә икешәр машиналарны куеп бетергә Илгизәр әфәнде. Беренчедән, менә мин үзем автолюбитель дип әйтим инде, 20 ел стажым бар автомобиль йөртү буенча. Мин уйлыйм, беренче чиратта законнар үзгәреп тора. Быел менә шулай, киләсе елга икенче төрле булырга мөмкин. Хәзер әле ишек алларына куярга рөхсәт итәләр. Шул вакытта бер фатир алган кешедә, бер гаиләдә 2 яки 3 машина булырга мөмкин. Әле аның кайсы берсе шунда ташлап калдыра, айлар буе карасында күмелеп ята, шул ук ЖКХ эшчеләренә дәгән ул кымачаулый, әйме? Әйе, без үзгәрешләргә дә туктыйк тагын. Мәсәлән, техник күзәтү уздыру хәзер кагыйдәләре үзгәрә, ишеткәнсездер. Шулай ук, Фәрит әфәнде, ишеттегезме? Менә монда әгәр дә штрафлар арттыралар икән һәм шулай ук менә әгәр дә син анда хәзер ялгышмасам 4 елга кадәр техник күзәтү уздыру кирәкме? Бу ниндер ялган техник күзәтү кагазлары. Алар инде әкрен-әкрен бетәргә тиеш, чөнки кануннар кырыслана. Менә сез бу яңалыклар белән килешәсезме? Мен монда килешәм дип тә әйтәм, килешмим дип әйтәм. Нәрсә белән Чөнки килешмисез? автомобиль шундый нәрсә, бүгенге секенне ул техник полностью тизек булырга мөмкин, иртәгә ул тизек булмаска мөмкин. Шуңа күрә монда һәр көнне техосмотр үткәрергә дигән нәрсә дә килеп чыгарга мөмкин. Шулай бит. Дөресен генә әйткәндә, Рейска чыккан автобусларны көндә караган кебек мәсәлән. әйе, көндә иртә белән син техниканы карап чыгарга кирәк. Бүгенге секеннән менә бу үзгәрешләр каядыр аерым җирдә бу чират булачак һәм аның бәяләре артачак. Кеше һәр хәлдә менә алдагы сүздә әйтеп иттек бит, номерларны туктатып томалап куялар диде. Һәр хәлдә үзе җаен табачак. Ничек тә булса, техосмотрны үткәрер өчен. Менә җаен табылыр микән, Назиф әфәнде? Менә нәкъ менә әлеге техник күзәтү турында да әйтеп китсәгез иде, ничегрәк булачак хәзер яңа кагыйдәләр? 1 марттан без автобусларга ясый башлыйбыз, уже ЮХИД хезмәткәрләре техосмотрны автобусларга дип нәрсәгә дип әйтәм, ул бик кирәге бер, бик мөһиме бер. Менә автобус кеше йөртә, ул бит утын йөртмый, шуңа күрә шулай дип әйтәләр бит халык телендә. 20 елда 105 автобус куйдык без штрафстоянкага, менә кысымстоянкага. Потому что рулевой и тормозный система эшләмәгәнгә. Ул дөресен әйткәндә без аларны юлдан туктатып, юлдан уже бөтен халыкны чыгарып, шул вакытта куеп, яңадан аларны безгә яңадан күрсәтеп, машинаны алар эшләгән генә шуннан соң гына машиналарны без кире кайтардык эшкә. Мен әйтәсем килә, ул теге бензовозлар һәм грузовой машиналарны кертсәлбегә булыр дип әйтәсем килә. Бүгенге көндә ДТП безнең артты техсостояние буенча. Элек менә җиңел машина үткәрәк. Җиңел машина кайтса да бигрәк булыр иде. Шуңа күрә 4 ел теге яңа машина үткәрмәскә дигән мен аның белән ризалашам. Элек бит инде теге техосмотр үткәндә кеше все-таки машинасын карыйдыр, тормозный системаларын карыйдыр, тәгәрмәчләрен дөртле куярга. Менә шундый хотя бы берләрне ясыйлар, киләләр иде. Хәзер бүгенге көндә кайдар барып кайталар да, все, аларга эшләп бирделәр, ниндер частный организация. Шуңа күрә дә минем уйлавымча, әгәр дә ЮХИД хезмәткәрләр үткәрелсә, техосмотр ул яхшырак булыр иде. Потому что специалистлар да барлар яны. Алар керәләр специальный станцияга, шунда гына үтәләр. Һәм тагын үзгәрешләрнең берсе ул тизлекне арттыруга да кагылачак. Мәсәлән, 20 км/сәгатьтән 40-ка кадәр арттыру 6 тапкыр кыйммәткә төшерергә мөмкин, андый тәкъдим белән чыктылар. Һәм әле әгәр дә 3 тапкыр, мәсәлән, шундый ук зур кагыйдә бузуны килер икән, шул ук ЮХИД хезмәткәрләре андый тәкъдим дә бар иде, бөтенләй кешене ярты елга булса таныклыктан мәхрүм итәргә. Айрат, ничек уйлыйсың, менә бездә бигрәк тә син аралашасың бит кешеләр белән дә, машина йөртүчеләр белән дә бик күп сөйләшәсең. Тизлек ягыннан куучылар һәм нәкъ менә тизлек яратучылар күпме? Күп. Һәм алар белән ничек көрәшергә? Белмим, алар белән ничек көрәшергә, монда бер инде рейдлар ясарга кирәктер. Чөнки ничек кенә теге начар гына яңгырамаса, минем дуслар арасында да шундый кешеләр бар. Алар барбер үзләренең менә тизлек яраткан кеше, аны беренчектә туктатып булмый. Аның канында бар ул. Менә ул ярата, ул трассага чыга да, ул үзенең барбер җаен таба. Менә әйтеп киттек, шул ук номерларны салдырып. Монда бит инде штраф кына тота кешене бүгенге көндә. Менә олорак яшьтәге абыйлар, апалар дип әйтәм, алар номерларын капламый, барбер әкрен генә баралар. Калганнар яшьләр, бу ысулларны белгән кешеләр. Алар барбер 6 тапкырга арттырыгыз, 20 тапкырга арттырыгыз, 10 мең килсен, 20 мең килсен, имә штраф анда, ничә мең килсә дә барбер ул аны ничек күңеле тарта, ничек күңеле йөри аның рульдә. Менә ул нәкъ шулай йөриячәк. Ничек килешмисез инде? Мин нәрсә әйтмәкче булам, менә
бу чиракта андый кешеләрне тыярга кирәк бит инде, әйбәт. Ул беренче тапкыр буза, бу чакта ялгышмасам 5000 сумга кадәр штраф каралган һәм ярты елга кадәр хукуктан мәхрүм итеп праводан инде. Аннан соң бит ул менә ул бер чаба, ике чаба, әйбәт. Шундый күпме шартлар була яшь кешеләр арасында күбрәк. Берсе генә менә юлга каршы дип, абунга дип чыга. И теге чабып килүче аркасында ул шунда фаҗигага дучар була даган, әйбәт. И күпме халакәткә китерә. Менә бу чиракта мин килешә алмыйм нәрсәдән, менә яшьләр инде алар нәрсә эшләсәң дә чабырга тырышалар дип. Чабырга тырышсалар, спортсмен булсыннар да, менә теге бар бит безнең ниләр, роль нидит автодромнар дип әйтәләр. Шунда кешеләр дә түләмичәме чабышсыннар. Анда бит мин бит алай эшләмәсеннәр димим. Мин синең белән кешенең канында булса, моны үзгәртеп булмый дигәнрәк фикер. Монда бит мин нәрсәдән чыгып. Бар инде, барыбер. Юлда бит син генә түгел, юлда бит каршыга килүче дә бар. Аннан соң семьялы кешеләр, гаиләле кешеләр. Аңламыйлар бит алар. Менә аңлатырга кирәк, менә шул теге кешеләрне сугып, Belki автомәктәпләрнең җилкәсенекләргәдер. Гөлиян Шигулисыз, өйрәтү кирәкме? Яки инде әгәр дә тизлек яратса, ул аны тыңламаячакмы? Кирәк барыбер әйтергә. Без чакырабыз. Ул әтиянидән килә, менә бездән тора, беләсезме? Беребез ярата, беребез бара, берсе катыра китте, артыннан йөрә. Ул безнең Россиядәге менталитет беренчедән. Аны менә канда кергән нәрсә диләр бит. Бар ул, беренче әйтелмәсең. Әмма ләкин кырыстаттырган сайын барыбер әкреңгенә. Без бит бүген булды да, шулай булды димез. Киләчәк буынга да тәрбиялебез әле. Шуның өчен барыбер яңадан кайтабыз. Кесәгә суга башласа барыбер уйлый. Бүген әтисенә, әнисенең акчасын түләсә эшләр, иртәгә үзенекен түли. Әмма ләкин көн сайын эләгә башлагач уйлана башлый. Автомәктәпләргә дә сүз бирик әле, Гөлия, менә ничегрәк көйләнергә тиеш эш һәм сез нәрсәләр, ниндирәк эшләр алып барасыз бу юнәлештә? Бездә медицина сәгатьләре, психолог килә. 3 сәгать аларга бирелә, 3 сәгать арасында первая помощь һәм шулай психологик ситуацияләргә нәрсә эшләргә. Бу кагыламы тизлекне саклаудан? Кызганычка каршы кешенең характерыннан тора. Иң беренче, 70% кешенең характерыннан тора. Үзе эшеңнән түгел, ул бит инде водитель профессия бирелә, без свидетельство бирәбез. Ул үзе эшеңнән түгел, башка кешеләр өчен җаваплылык сендә. Мин беренчесе шул. Һәм тагын бер үзгәрешкә тукталмый булмый, Фәрит әфәнде. Менә бу шлагбаумнар мәсьәләсе. Элегрәк ничек иде хәзер, нинди үзгәрешләр көтәргә? Дөресен әйткәндә, машина арткан сайын бүгенге көнне шлагбаумнар да шәһәрдә бик күп арта. Без бигрәк тә бына Казан шәһәрләрендә, зур шәһәрләрдә мин әйтер идем, 95% ул шлагбаумнар берсе дә законлы түгел. Кирәк, шлагбаумнар кирәк, әлбәттә кирәк. Бигрәк тә зур торак йортлар булган җирдә, аларның үзләренең ишек алдына, янында мәсәлән кибеткә килгән машина, ул аны кертә дә куяның ишек алдына. Шуның өчен шлагбаумнар куялар. Шлагбаумнарның әйтеп үтәм, 95% бүгенге көнне законсыз. Мин бuna узган 20 елда 12 суд булды. Мин катнаштым, үзем катнаштым. Һәм шул судларда барсысыннан да тикшереп чыкканда берсе генә дә законлы рәвештә куелмаган. Беренчедән, менә бу зур торак йортларга мин тукталып китәм. Ул йортларда 100% йорт хуҗаларының рөхсәте кирәк. Әгәр дә 100% йорт хуҗалары рөхсәт бирмәсә, шлагбаум куярга мөмкин түгел. Шлагбаумны куяр алдыннан проект ясарга кирәк. Ул проект согласоваться итәргә тиеш. Һәр даимдә знаклар куярылырга тиеш. Һәм әгәр дә шлагбаум куелса, көн дәвамында 24 сәгать анда кеше булырга тиеш. Һәм нәтиҗә ясап әйтсәк, тапшыруга, Наз әфәнде, юл йөрү кагыйдәләрен үзгәртүдә сезнеңчә нәрсә таян нотасы булырга тиеш? Бу кешенең иминлеге инде, әйтәсем килә. Менә үзгәртү буенча туктап китәсем килә. Менә скорость турында сөйләштек, бит инде теге повторность турында сөйләштек. Ул инде теге кулдан язган материаллар буенча гына инде без аны контроль итә алабыз. Теге камерадан булганнан соң авыр булачак контролер итәргә, потому что машинада төрле кеше йөргән можно. Менә бу кагыйдәләрне үзгәртү бик әйбәт. Менә кайсыдыр нарушениялар буенча, менә шул исерек йөрү буенча, исерек йөргәндә менә кадранда яңадан кертмәкче булалар инде. Әгәр дә 16 яшьлек бала утырса машинада, ул вакытта аңа 50 мең штраф биреп, аны 3 елга кадәр войсковостен мәхрүм итәргә дип. Дөрес, потому что умышленное нарушение өчен арттырга тиеш. Менә ул опасный езда. Хәзер менә тоже кертмәкче булалар. Опасный езда бүгенге көнгә юк юл. Аңа менә хәзер 5000 штраф булачак. Машиналарны тоже тонировать бирелә. Бүгенге көндә 500 сум штраф, әйме? 500 сум штраф битендә
Әле электреләр Электрәме юкмы? Элексе инде 5 тәңкә түлидән. Нәрсә, куптарып китә инде. Куптарып киткәндә безнең хак повторностьга бирәбез, то же самое без аларны деларга да ябабыз инде. Кем теге безнең үтәмәгән, безнең әйткән сүзне инде получается, аның ние бар, шундый законы бар. Бүгенсенә штрафны артсалар, бигебет бит инде, ул бит номышленный, буны бит үзләре белеп ясыйлар бу нарушениене. Белеп тора, что тан йөртергә ярам икән, белеп тора, шуңа да барыбер улаңа ябыштыра инде. Кызык, потому что... Буларны киметергә иде, шуннан да һәм үзгәрешләрнең төп нәтиҗәсе һәм күрсәткече булып, ул әлбәттә юллардагы юл транспорт һәлакәтенең кимүедер мөгаен, үзебезне саклап яшәсәк иде. Исәнлектә күрешергә язсын.